Көзілі көңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Oynab gürlep zırlap deyip, irge yararga tırram, oynab gürlep zırlap deyip, sizge yararga tırram. Көрдегізме менен ишік мотор, ес кеткеш ғажайып көрініш білен башланып кетті біздің бүгінге тапшыру. Тұрмыш бейіті дейбіз. Юқшыл, алайғына түгіл. Кімнедір тұрмыш бейіті? Кімнедір юрек, мұң, біргәлік, бейуге тартылу, жетмәсә тұрмыш иптәшің янәшә гармоншы болып ғымыр етіп келсе. Бик қызықлы тапшыру болашақ, яқынырақ келегіз. Туған тіл, көзге көз қарашып, сіздің үшін ішлейбіз. Қайырлы сағатта деп індәшәм, мен, құрметті телевизор қараушыларым, сізге тапшыруны әзірлеп алып барушы Зифа Нагаева, шулай ук қайырлы сағатта деп індәшәм, құрметлі қонақларыма, исәннәрмісіз? Исәнмісіз. Әйтіп өтәсі келе, 2 құяш кірген кебек болды, біздің менә шушы тапшыру башланыр алдыннан bu аралыққа бірге ұшырашқан минутта һәм тапшыру да шулай болыр ақырына қадар деп ышанасы келе. Әйтәләр бит, bu дүнияда артыңа әйләнеп бұрылып қарап, не болғаның мөһим түгел, не қылғаның, кім болғаның мөһим диләр. Мен сіздің білән әзірлік барышында азғына білішмәләр алғанда соқланғыш минутлар кешірдім. Сіз икегіз дә бір-бірігізге пар қанат болып қына, қолға қол, инге иң тұрып қына, йортта да, үйде де, іште де, әр тәңгәлдә біргәліктен дәрәжәлі еллар құйғансыз. Жимішлі, уңышлы, матур айлар, күннәр узғансыз. Бұ турыда бүгін тапшыруда өрнәклі тәңгәлләрдә ұшырашулар болашақ. Иң бірінші құтлап өтәсім келе. Көптән түгілгенә бұл ғайләнің аққышы деп әйтәсі келе. Чөнки аққыш yüзіп йөргән кебек кенә аның бию ұсталықлары Рәфилә Мөғәллим қызының 60 яшьлек матур, хозур бәйрәме юбилейі билгеләнеп узылды. Һәм бу җәһәттән генә очрашу түгел, аларның бергә хезмәттә булулары да 40 ел вакланган еллар белән билгеле. Һәм шулай ук эшләнгән еллары, яшәлгән еллары белән дә бергә. Менә күпме сөйләшәсе аралыклар. Кәйфләрегез ничек кенә? Бик әйбәт. Әйбәт. Мин инде сорау болай дип биреп китәсем килә. Бирим әле мин Таһир Агзамович сезгә башта сорау. 60 яшьтә ни үзгәрде Рәфилә ханымда? Ни калды сезгә бик мөһим булган сыйфатларыннан? 60 яшь ете башлау белән киресенсә хәзер Рәфилә йомшак, мөләем, шуннан соң бик тә игътибарлы була башлады. Менә шунысы миңа куйып, ничек дип әйтәм икән, кызык дип әйтәм инде, әйбәт. Шуннан соң 60 яшь еткәс инде кешегә ничек былай дөресен әйткәндә күп шундай хозурлык, шуннан соң күп максатлылык, шуннан соң матурлык, сибәрлелек килә. Бүгінгі күн Рәфилә, мен әйтәйім, 30-40 яшьтә нисек булган, шулай ук тәртип булайым. Аныңдағы гайрәт, көз артып кына тора. Бүген шундый сүзләр белән иркәлисе килә, юбилей уңайыннан да узган елларыгызга җылы карашта да Рәфилә үзе бу сорауга ничек җавап бирер икән? Ниләр үзгәрде Рәфиләдә? Һәм бүгенге көндә кайсы яклары белән Рәфилә үзенең горурлана? Һәм бүген нинди ул Рәфилә? Мен өзімді нисек әйтем икән инде. Бала сақтағы менә нисек буласым, нисек иттереп үземне күрәсем килгән иде. Әлеге көндә дә шулай үземне дәртле Рәфилә, бар якка да тырыш булып калсын ие, дәртләрем сүнмәсен,
хыялларым тормышка ашты бит инде, Аллага шөкер. Шул тиклем бу юбилеемне нык иттереп, дәртләнеп, әзерләнеп көтеп алдым. Үземсә тагы да 10 елга яшәргә тырыштым. Алла бирса, шулай итеп, хис итеп, дальше да дөнья көтәргә, коллективым белән эшләргә, коллективым белән, коллегалар белән, җитәкчеләр белән дәрт истәп, көс истәп, тагы да алга. Менә шул бу юбилейлар, осрашулар, күрешүләр, ул бит үземсә минем уемса, безгә кешегә көс дәрт бирә дип уйлыйм. Менә шул көс дәртне сүндермичә, тагы да узак еллар бергә Таһирем белән, коллективым белән, коллегаларым белән, авылдашларым белән, райондашларым белән, туганнарым белән, кода-кодагыйларым белән, балаларым белән, внук-внучкаларым белән, күрше-тирәләрем белән узак еллар яшәргә язсын дигән уй белән менә шулай яшәргә тагы үземә план кордым. Менә күрдегезме, күңел нинди канатлы, шундый рәхәт тыңлаулары. Рәфилә, сезгә әйтеп үтәсе килә тамаша кылучыларыбызга, сезнең диалект сүз сөйләме дә шул турыда сөйлисез. Берегез аскынныкы, берегез кара иделнеке. Аскын белән кара идел ничек сезне тоташтырды? Менә шулай мин бала сактан ук спорт, сәнгатьне, биюне яраттым. Баянда уйнарга да тырыштым. Уйладым да, кыз кешегә баянда уйнау бик килешмәс. Давай биюне алдырайым әле дидем. Шулай итеп 10нчы классны тамамлагас, хыялымны тормышка аштырыр өчен Стәрлетамак шәһәренең мәдәният агарту техникумына бию бүлегенә укырга кирдем. Студент сак бит инде, күңелле, дәртле сак. Уйламаган җирдән дип әйтәлмәем, бер бәләкәй генә записка аркылы менә шул матур егетне сораттым. Ул да инде миңа Фәнзәл Гайнулович миңа ул записканы бирде. Күп итеп сөйләй. Сер түгел инде. Фәнзәл, әйе Зилә Фәнзәл Куддусовлар яңа гына булганнар иде. Фәнзәл башкыда икән бу гаилә. Гайнулович аркасында, Фәнзәл агай аркасында шундый батыр, ирле булдым. Менә тормышымдагы хыялларым тормышка ашты. Биюсе буласым килде, биюсе булдым. Укып беткәс, бит инде культпросветта укганда бу егетне осраткас бит инде нисектер бер-беребезгә карап кына йөрдек. Но шулай да уж распределение вакыты җиткәс, безнең зав. Отделом культуры килеп җитте, Роза Гаяновна. Вот Рафиля ди, бездә ди биюче юк, баянчы юк ди. Бүтән специалистлар данный момент китеп битләр. Давай Рафиля, үзең биюче булгас, баянист алып кайтайык дип шулай итеп мин шат ябыштым Таһиргә. Менә мәйтәм, аскын егете шундый әйбәт уйнай. Әйдә Роза Гаяновна, икәүләп аны кыстайык дидек. Шулай итеп кыстай Таһирыбызны баянчы дип кенә алып кайткан иде Карайдылга. Менә шулай итеп икәү гөрләтеп, ул баянчы, мин биюче. Бии башладык, коллектив тупладык, аннан бер-беребезгә якынлаша башладык. Нишләп шундый егетне кулдан ыскындырырга? Юк, мәйтәм, 3 айда эшләп өлгерәлмәдек, бер-беребез белән кавышырга сүз бирдек. Ул миңа предложение эшләде, мин риза булдым, чыгам мәйтәм, нишләп мин сине бу кемгәдер икенче кызларга бирергә тиешмен. Менә Аллага шөкер, быел уже менә 40 ел үтеп бара. Таһирем алтыным белән шул тиклем дәртләнеп, гөрләтеп, дөнья көтәбез, эшләйбез. Аның белән без 13 ел культураны күтәрдек. Аннан соң ул культурада сез үзегез белүсә бит инде ул вакытны әзрәк акча ягы нейрәк бит инде азрак. Мин инде, потому что үземнең биюне яратам, коллективымны создать иттем уже, халык званисын алдык, конкурсларда уже җиңүчеләр булдык бит инде. Мин ризалаштым. Ул шулай иттереп культураны ташлап, коммуналь хуҗалык эшенә китте. Анда башта экономист булып эшләде, аннан начальник итеп куйдылар. Менә сиңа, миңа күлмәк алырга да, бизәнергә дә, конкурсларга да йөрергә ярдәмче финансист килеп чыкты. Менә шулай иттереп, ул 20 ел шулай иттереп коммуналь хуҗалыгын Карайдыл бездә күтәрде. Бик һәйбәт депутат булып эшләде. Минең аркасында капрайып инде нисек инде үземне вот шундый
әйбәт иттереп тоттым, яшәй билдек, эшләй билдек, кеше арасында үзебезне тота билдек. Ул мине дополнять итте, мин аны дополнять иттем. Ни өчен дигәндә, бер-береңне если дөнья көткәндә дополнять итмәйсе и поддержать итмәсәң, ул уже икенче төрле. Шуңа без, наверное, бүгенге көндә дә бик матур менә шулай иттереп яшәп ятабыз, эшләп ятабыз. Аллага шөкер. Үзен нисек әйтәйем инде, яңадан яшьлегебезгә кайтып килдек инде. Ул культурага әйләнеп кайтты бит, менә бит. Менә шуңа шатланып бетелмәем. Яшьлектән инде беренче күрдек. Иң тәүдәге хисләр янып киттем балкып. Әллә йөри, тукта әле, карармын әле. Әле минем белүемчә бит әллә арада кызлар булгалаган. Әле монда да әйтеп үтмәде, Рәфиләдә дә җегетләр йөгерткәләгән. Ничегрәк булды, Агзамыш? Төрлесе булгандыр инде. Не, мин беренче күргәч тә андай теге яркий печатлине бернинди дә булмады. Ул китереп запискасын бирде дә. Шуннан соң земляшка сөйләшеп йөрдек бер-беребезгә кереп. Шәй эсеп, шуларны бәйрәмнәрне бергә уздырып, Карайдылга кайткас, Рәфиләнең әзрәкенә үзенең анда мин бит местный түгел фактически, Киситтән килгән Рәфиләнең анда иптәшләре, дуслары, авылдашлары күп. Без бергә эшләй башладык. Шуннан соң Рәфилә әзрәкенә сер бирмәйрәк, безнекечә әйтмешә каптырырак бит инде. Тана күтәренкерәк әзрәк. Biz тоже sır bilmezken hocam faktiski. Şundan sonra birine başlap işlegen orunda her vakitte birge biz bitindi. Şundan sonra gastrollerge sığıp gittik. Anta da birge yürüdük. Başta 2 ayga yakın gastrolde erip kayttık. Şundan sonra başka ülkeler bitindi. Oca 22 yaş tulup gileydi mine. Şundan sonra nasıl ki söyleştik şuna benim bir kasında. Başta öyleysin bitindi. Eli de anekdotta da aytılar. Mene tibetati kiritmeseler kaytıp gider biz tibetati. Kiritseler işler biz. Mında da meyten atkas soksan işlersin. Yok andi narsa bulmadı. Min predlagat ettim. Meyde ilanışa biz meytem. Yaşayık. Şundan sonra min eytem. Min bolşe birgine eytem. Başka bir kasında kavatlarmayın. Şundan sonra bu riza oldu. Biz gürletip tuylar uzdırdık. Barıp sakırıp aldık. Şundan sonra kayıtka söyleyeyim şunu eytem. Bu kayıtka seyten de sıratıp bardık da. Ne buldu te, nisik buldu tintim. Ne babay gazirek güne eytem biz. Salıp verdik şundan sonra babay eytem. Koyt evini uzatıp iberge riza edin. Sindigine tügültüp gülemiz. Şuna yıkın eytem. Әле бит әле алайгына да түгел барыбер урлап алып кайтып булган бит. Менә ул ансы бит инде. Ансы ярашып кызык өчен генә урландымы? Кызык өчен генә дип әйтсәң дә дөрес буладыр инде. Әле үзе әйтә бит инде. Кымсынып тордым, утырмыйм мин, чыкмыйм мин, бармыйм. Йөгердем дигәндә касып киттем дигән. Ул наоборот наверное дип шулай итеп куып тотсалар ярар итеп әкрен кайтып килгәндер әле. Kerdik biz önüge ilerine de bile yok da yok nişletesin. Bu vakitte min kar üstünde oturdum. Indi 10 minut kütüp bunların sıkkanın. Yok abi biz de şu kadar karşı aldı. Seyserge oturttu. Bir türlü de arkırı sözleri bulmadı. Şuraya aytıp kim ikenlerini anlatıp silaşıp oturaydık. Rafile kaytıp girdi. Kütüp işi bitkenmi? Kütüp işi bittim. O neverine tıkına tutup alıp salıp alıp giderler deyip ümit edip karısın diye atkandır deyip biladım. Rahmet şulay etip oturgan yemeği. Bulmakas kirgen iyge bizni izlemey mi? Шын спектакльдан күренеш кебек. Полный. Уйлап чыгарып, әгәр дә режиссер шулай куйса, менә кызурлауның икенче төрле кызурлау теге спектакль Академ театрдагы түгел. Менә уш китмәле булыр иде. Гаиләдә мин аңлыйм, ике якта да моңлы булганнар. Гармонда уйнап, әниң җырлап, шулай бит. Абыйларым уйнайды. Әтием былай бирге ұстайды, нык Йырлайды, йырлайды. Баянда уйнайды Мансур абыйым. Арбаға отырдıysa какты Йырлайды инде үзенсә. Эме тартылган наверное, миңа казак булып турайды даже, как это йырлап йырлайды. Булар семьясында инде. Сездә ничек иде? Бездән кем матур йырлай, артистлар сымак йырлады. Гомер буе йырлады. Аның йырлаган йырлары бик күп.
yazıp algan mene meni apalar yazıp aldılar da takmaklarına isine kortaygansa bir kaşında tavuşu bitmedi men aptıradım kişinin kabışına bit ulgaygan sayın tavuş kemi yok matur etip yerler. Garmon koldan kolga koşup yürüdümü elle Tahir gana oynadı mı garmonda kichkine şaktan? Men bala vakittan oynadım. Men özümle bile başlagınan. Men bit Yanavulda şkola internatda okudım. Mene Yanavullar bit bütünüsü Garmanistonda Cardiff tara oynay. Men aptıradım barıp. Bardık şunda men nıklap küsep başladım. Anda bayanğıda anda Dohova orkestrda bari neni internatның şunda da oynadım. Mene şuna menin tartılış bulgandır naverне medeniyetke dip aytaсын. Tahir meni сұратып барғас бетінде bu 9 may алдынан 9 may бәйрәмен үткәрдік те Tahir meni Sultanbek авылына, әтиләренә, әниләренә күрсәтергә дип алып кайтып китәргә булды. Дөресен генә әйткәндә кыптыр түгел инде, бик матур киенергә ярата идем үземсә, теге каблуклы, биек үксәле көднәйне туфлиләрне салмайбыз бит инде. Шуларны кийдем, озын плашларымны кийдем, матур күлмәкләремне кийдем, автобуска утырып киттек Sultanbek авылына. Кашка дигән авылга барып биткәник, баткак, автобус алга да бармай, артка да бармай. Ярар Рәфилә. Шулай инде безнең юллар. Әйдә, автобус кире үзе кайтып китәр, без җыяу атлайбыз дип мине җыяу алып китте. Әллә бер 2 километр баргас, где-то бер 10 километр калган иде, 5 километрме, точно не помню. 3 километр. Шуның 1 километрны атлагас, минем каблугым төшеп калды. Шулай иттереп, туфлиләремне салып, ялан тәпә елай. Мен isteymer tukta. Кайтып еттек Sultanbek авылына. Тукталы. Кайсан кайтып битәбез дә, кайсан кайтып битеп сора. Ерак кына бит 18 километр аттыр. Шуннан соң теге полевой стан бар. Men şunu күрсәтәм. Әнә ул күренәте мен инде. Аның соң тагы ишарәтләп топ итте. Шуна бу килеп биткән. Ни алдайсың дип бу битте. Sultanbek. Шуннан мен әйтәм, елап сорайым. Ныгыттырып сорайым, только урамнан алып кайтма. Су буеннан гына алып кайтып керде мине. Кайтып керсәк, ишектән моның хаты гизак тора. Бәтәш ни булган бу дибез инде. Әтиләр, әниләр белмәйм икән дибез. Действительно белмәгәннәр, бер нәрсә дә әйтмәгән. Булар ветеран безнең әтәебез кайнатам, кайнам тоже. Аларны бәйрәмгә чакырганнар. И булар кайтып төштеләр. Бәй, Tahir, кыз алып кайттыңмы ни диде. Сразу безнең инәй бик ней генә ул, кыю гына, әрсез генә инде. Без бит сиңа монда кыз әзерләп торган идек диде. Килен диде. Килен әзерләп торган идек. Киленегез менә Иртәгә басып соратырга барырга уйлаган. Киленегез менә басып тора инде дидем. Мин дә аптырап тормадым. Әрсезлек бар. Каян дип сорай башладылар. Шоялык. Карыйдылар районның Якуб авылыннан дигән, минем кайнатам килеп кысаклап алды. Минем туган үскән авылым, родинам дип шатланып, елап, даже мине кысаклап үбеп алды. Менә Рәфилә искиткеч бу сөйләмнәрне тыңлаганда кулакка яшьрәк кешеләрдән тыңлаттырасы килә, хәтта бәхетне язмыштан көтеп кенә утырасыңмы, әллә үзеңдә кулыңда сайратыр өчен аңа омтыласыңмы? Менә мин синең һәрбер адымыңны Таһирга каршы барган язмышыңа үзеңнең үтәргәч көчең белән барган адым дип уйлыйм. Шулай дөрес. Шуңа күрә сезнең белән кайсы якка кирсәң дә кызыклы. Хәзер алгарак табан китәбез. Еллар матур эшлисез, Караиделдә халык исемнәре алып ансамбльләргә бик матур итеп дәрәҗәләрдә, фестивальләрдә, конкурсларда лауреат исемнәренә Рәфилә лаек булган ансамбльләрең, бию коллективларың, шулар хакында баек, шуннан гаиләгез белән башкорт гаиләсендә тагын ниндиләре үзең әйтеп үт. Без бик күп конкурсларда катнаштык. Бигрәк тә менә безнең баек телевизион конкурсы аерылып тора инде. Ни өчен дигәндә 16 ел подряд мин бу баек конкурсында катнашам. Ни өчен дигәндә беренче елны 2008 елны башланды. Нисектер мин аңа сразу гашык булдым. Малаем как раз студент вакыты иде, Уфада укып йөри. Әйдә, малаем минем ансамбльдә солист булды. Бик матур бийде. 7 яшеннән бии башлаган. Әлеге көндә дә менә малаема 36 яшь. Әле булса да миңа ярдәм кылып 35 яшь була. Әле булса да дәртләндереп, мине шундый куандырып, коллективымны нисектер дәрт биреп, биеп йөри, булышып йөри инде. Шулай итеп, әйдә улым әйдәм, катнашайык әле менә шул конкурска мәдәм. Миңа бик охшады бу конкурс. Ни өчен дигәндә, баекка катнашканда, во-первых, бию салдырабыз, музыка эшләтәбез, костюм тектерәбез.
район җитәкчеләребез нык иттереп бу вакытны миңа помогать иттеләр. Менә беренче помогать итүче минем Илдар Вилевич. Аллаға шөкер, мин аңа рәхмәтлемен. Ә менә инде хәзерге көндә без Айдар Ангамович безнең район башлыгы булып эшләй бит. Ул безне тиз арада аңлай белде, безне поддержать итә белде. Шул тиклем ярдәм куллары сузды. Менә быелгы елны, менә 16-нчы елны без Байык телевизион конкурсында гран-при яуладык бит инде. Үзе бер зур ней бит инде, бәхет бит инде. Менә бөтен теләгем тормышка ашты дип шатланып бетелмәем. Ише бу гран-при минем юбилеемә булды бит инде. Менә мин бүгенге көнне бик тә рәхмәтлемен Айдар Ангамовичка, безнең район җитәкчесенә. Шулай ук Илдар Вилевичка, аңа тиклем глава булып эшләде. Үземнең 25 ел эшләйм, начальник управления культуры Руслан Штамовичка, бүгенге көндә директорым Мирза Тавкилович Хусаинов. Менә коллективым белән уже нисә ел, 40 ел бергә бер кулга кул бирешеп, матур итеп бер-беребезне бер-беребезгә ярдәм куллары сузып, матур итеп эшләп йөрүемә мин бик тә рәхмәтлемен. Нәрсә дип әйтәйем инде, действительно дулкынландыра. Цылым әйткәндә, барысына да бүгенге көнне мин рәхмәтлемен. Һәм әйтергә кирәк, коллективта юкка гына Рәфилә ханымның яшьлек дип аталмый. Һәм аның исеме дә җисемле, сезнең холык, фигыль менә шул җисемне канатландырып торучы кебек. Менә сездәге сыйфатларны мин тыңлап кына утырмыйм, үземә сеңдереп утырам. Шул кадәр дәрт, илһам. Аның үзендә генә дияр идең, әгәр дә иптәше шундый булмаса. Бик кызыклыгын әйтеп белешмәй алганда миңа, минем ул гармонист та, кирәк чакта таксист та, терәк тә, әти дә, картати дә, барысы да уң кулым ди. Инде бүгенгегә кайтсак, менә юбилей дип әйттек, матур гына еллар куйгансыз, матур гына еллар ваклагансыз, өйгә төшигәле. 4 онык. 4 оныкка нәнәй, картати ничегрәк? Алар белән гомер итүләр. Balalar ilanıştı, hazır bunuklarını kurası kile bitindeyim. Tuvdular tıgını, ütpeke, söpeke etip tıgıleyde yırtağı. Esrekine zurayganlar ettiğin, mama yağı gibi yırtta. Bir koytalarda biz bütün dünya kurtarıp sıdıralar. Şundan sonra esrek onların kulaklarında buruşturup olar. Aynen sekretit küne tıgıl, vapşı. Как таково балалар için biz ölüp durabız indi. Alar bizim tege продолжитель рода дип сөйләйбез инде. Сөйүп кенә торам мин аларны. Тегеләп яратам дип әйтергә тимен дә. Әни алай дип әйтәсең дип сорайлар. Мин әйтәм, яраткач яратам дип әйтәм димен. Сәләтлеләрме? Сездәге сәләтләр. Kızlar selatte Rafile ikisinde уже натаскалы bir olası уже biyip biri между прочим. Кара дилдәге внучкабыз миндә бибери, кара дилдәге внучкабыз тоже монда бию түгәрәгендә уже бибери. Менә юбилеемдә минем юбилей концертыбызга безгә ул бию бүләк итте, матур иттереп биеп бирде. Улыгызның исемнәре һәм кайсы юнәлештә киттеләр һөнәр буенча биюгә бит инде менә улыгызны бик матур итеп әйтегез, терәкле булып торган. Кызым да, улым да биюсе булды. Но алар мама дип миңа әйтәләр инде. Пожалуйста, безгә кыйынсырамагыз, әтисенә дә әйтте. Без сезнең юлдан бармайбыз инде. Без үзебезнең профессияны сайлап алабыз диделәр. Исемнәрен әйтегә. Әйе. Малаем Илсур, кызым Айгөл. Kızımız bizning kim bo'lib ishlay? Tahirga so'zni berem. Kız o'qib qaytgandan boshlab buxgalterskiy uchetda отделениесен bitdi Agrar universitetda. Shuna qaytqasda pensiya fondga ishga kirgan, mana u yoqqa inasini oshagandir demen endi yapishib yata, dirishini aytganda. Ой, афарин. Гөрләп торган гаилә күз алдында килә. Йөгереп торган оныклар, шул кадәрлек итәк җылылык, йөрәк ялкын кебек бу йортта яна якынрак барасы килә сезнең һава торышына. Йортка кайттык, бакча,
Кемнәр нәрсә эшли, кемдә нинди вазифа, кем иртән ашарга пешергәндә берәү нишли, берәү торган иртә, берәү ул торганчы нишләгән яки йоклый торганмы, кайсыгыз башлый. Монда мин бүген менә шулай гына утырам. Бүген миндә геройлар. Мин кайтып чәйләр ичеп килгәнче дә сөйләп утырырлыклар. Мин бик уңган хужабикә түгел, но үземнекен үз итәм. Иртүк торып, ашарга пешерәм. Салатны да әзерләп өлгерәм, кашаны да әзерләп өлгерәм, чәйне дә кайнатып өлгерәм. Китереп утыртам. Ни өчен дигәндә, Таһиремне ашатып чыгармасаң, ул миңа уже икенче төрле караш белән карай инде. Менә шулай иттереп бер-беребезне ашата беләбез, ярата беләбез инде. Бакчага килгәндә инде бөтен агачларны мин үзем утыртам. Ни өчен дигәндә, минем кул артым җиңел. Ул миңа помогать итеп тора. Соңдан инде ул алар белән ухаживать итә. Утырып торам дип сөйлә инде, утыртам мин. Утыртам. Турыдан сөйләргә яратам диде ишетә. Алмалар үстерәбез, виноград үстерәбез, карагат, чия, барысы да бар. Елда җимеш бирәләр. Но мин чәчкә утыртырга яратам инде. Аллага шөкер, елда үзенчә төрлесе композицияләр эшләп, матур иттереп чәчкәләрне утыртып, шуларга җәй буе гашыйк булып йөрим. Шул чәчкәләрдән энергия алам. Опять-таки көз бирәләр, дәрт бирәләр. Минем кайнам бигрәк тә мактай иде инде. Эх, минем киленнең сәскәләре, кызларына әзрәк, кызларын критиковать итеп куялар инде. Сырамны минем киленнең сәскәләре сезнекеннән матур. Менә бер карасаң, Рафилә ханым бик кыюсыз, шаясыз, усал да кебексез булгансыз дөньяда, әмма ләкин бит сез кайна белән матур иттереп дөнья көтеп, озак кына сыйры белән килгән иде. Күпме яшьрәк вакыттан ук һәм якты дөньялардан китеп бакыйга күчкәнче бергә булган. Ничек килен кайна мөнәсәбәтләре иде? Кайнам килгәс, кайнага ярарга кирәк бит инде. Аллага шөкер, бик матур тордык кайна белән. Ул миңа ярарга тырышты, мин аңа ярарга тырыштым. Но ара-тирә икәүләп театрны уйнарга яраттык. Бер-беребезнең теге кимселекләрне күрсәтмәскә тырыштык. Иртүк ул сыйры белән килгәс, иртән сәгать 6-дан торасың, сыйрны савасың, аны көтүгә итеп куясың. Теге сепаратны аертырга кирәк. Каймак белән сөтләп сәйсергә яратабыз. Шулай иттереп мин эшкә киткәнсе сыйрны савып өлгерәм. Эштән кайткас, ул инде көтүп тора, ул миңа бидрасын тотып, килен, сыйрны обижать итәргә ярамай, кыйнсыратырга ярамай, башта сыйрны савып кер инде диде. Менә Аллага шөкер, шул эшләрне эшләдем. Ну, бара уже олгаясың, сыйрны күпмедер торгас, инәй җиттеме әйтәм, давай сыйрларны бетерәйек дип бетереп куйдык сыйрны. Менә азаккы елларда инде 10 еллап без Ничә ел бергә кайна белән кайна яшәдек. белән 30 ел гомер иттек, Аллага шөкер. Менә шулай. Ул Соклангыч. миңа бик тә ярдәм итте. Ни өчен дигәндә, мин бит инде төнлә дә кайтып керәм, иртүктә сып китәм, кичләрендә булмаем, кайтуыма өй йылы, ашарга пешкән. Ой, ул хужабикә, уңган хужабикә иде. Мин бик камыр белән булашырга яратмай идем. Ни өчен дигәндә, ул өйрәтте азакка таба. Мин дә аның кебек камырны да оста итеп, коймакларны, бәлешләрне пешергә өйрәндем. Но мин эштән кайтуга балалар йылы иде, ашарга пешкән. Нәрсәкәй? Менә шулай матур иттереп яшәгәнемә опять-таки шаккатмалы инде. Кара икебез уйламыйча да бер сүз дә әйтеп утырабыз, тыныч йокласын. Тыныч йокласын. Бик риза булып ята Бик торгандыр риза безнең булып менә ятсын. шулай матур итеп аны искә алып утыруларыбызга. Карале, театр куеп утыралар инде ишәүләп, зифасы да яраклашып китте. Ай, кәнфитләнәләр диләрдер. Әйдәгез әле, тавыш чыкканмы сездә юкмы? Тавыш. Мин сөйләйм. Тавыш чыкканы. Мин Туктар Рафилә җегеткә. Мин әпәт дөресен әйтәсем килә. Менә бит бөтенесе шулай итеп юк, бер-беребезне сыйпап кына, бер-беребезгә яхшы сүз әйтеп. Ул дөрес түгел, мин ышанмыйм аңа. Мин әйтәм, ул әкияттә генә була, шулай бит әйме? Башы да азагы да әйбәт була. Шулай диме, шулайдыр инде. Төрле хәлләр була дөнья булгас, төрле хәлләр була. Шуңа күрә бөтен нәрсәнең үзенең азагы булырга тиеш. Шулай бит инде әйме? Хатын-кыз урында булырга тиеш. Симә шуның өчен дә тарала дип уйлыйм. Ирлеген итәргә тиеш менә. Аның самый главный. Шуннан соң бер-береңә әзрәк кенә юл куя белергә кирәк. Барыбер да кем иң күбе тавышны чыгара һәм кем үпкәләп йөри озак итеп. Озаграк үпкәләргә тырыша Таһир. Мин үпкәләп йөрергә яратмайм. Шатыр-шытыр сеңдерәм дә, 1 минут, 2 минут урап киләм дә, эй, Таһиркәем, тегеләй булай дип алдаштырырга тырышам инде. Шулай иттереп, нишләйсең инде?
Kim diye deşesiz mondi günlerde meneli Tahir Rafile diye özünüzge yaratıp deysiz. Yaratı sözün matur etip aytasiz. Özünüzden gene gayle şunday sözü var mı? Sir bulmasa. Yok anday konkretni gaylası biz isim bilen de bilengemiz. Потому что işte de bir geçlege sande nerse. Tagirak zamış diye aytam Yok mene telefonda neşik yazılgan Rafile'nin ismi. Meniki Rafile tip yazılgan. Meniki papagız demen, papa diye yazılgan telefonda. Aha. No, Papası demin min. Tege iskustven neler sizden aytıp öğrenmedik. Yok, Şulay diye öğrenmez. Balalarga da şulay öğretken bizdir indi aytılmayım. Şulay gel bir-birimizge Rafile, Tahir de bir daşı gidip berdik. Eli yubileyde bütün kişi alında ayttı mısın? Men seni yarattım ömür boyu deyip. Ol dürüsüngni aytkanda men şuna bitte neymen şatman Rafile gımım meni gel yarattı dedi. Uzi yarattım diyen Alay işitmedim. demedim Mine ben. hazır şunlukta tında olmayışıp gel tutlap mine- ayttırabız hazır bütün halk aldında. Mine öyle Min etsine. anda gel beni yarat dep aytdım sana. Ha, şulay dedin mi? Men ikin sira goňlagan mına tu. Ey baribir de yarattı. Ağzamış uyzi dişik. Yok men şunday neyde münasebette men yaratmayınsa hatım bile yaşap bilmaydır dedim. Şulaydan kıyım bulmasa aytip bulam Rafile baribir men seni yaratıp yaşadım endi ısluşay dep bulsa da aytip bulam. Yaratıp yaşadım. Eyde iteli. Yaratıp yaşadım beni Rafile'nin. Min de tahirimle yaratıp yaşadım. Ekemme. Men aňa bir gürüde gaşyk bolganmyndyr indi. Şul tikli mena şul yigitni tapkanyma, mena bugünkü günde yaşap atkanyma men bik de rahmetlimin. Ne işin degende men bakatly. Göz dimesin, bakatly hatyn. Koyda yal itasiz. Nişik yal itasiz. Aha, biz yal iterge yaratabız. Kuburun dayalı. Allah'a şükür ul meni bik köp sanatoriyalarda yürüttü. Şuna da meni rahmetlimin. Әлеге günde de biz ikevlep Tanıp sanatoriyasında, Yanğantau'da, Karagay'da, Krasnosolski'da barısında da Başkırtstan'dan indi sanatoriya var, barısında yürüp çıktık. Tabiat yaratkanınızı işletip bilem. Tabiat yaratasız. Minlik yaratam indi tabiatı. Urmanda üstün bitindi. Meşke jirga yarata. Süleges kızık tege Sultanbek bilen Mullakay arasında ele birinin dedi yol yok bitindi. Şunası biz tek urmanda yürü bilengemizge tünne yağmırıyor va dübürde yaşın yaptım. Tek yaşın satına kalsa ele Rafil akırıp bir kıskırıp fileşen bitin deyim. Niye kıskırıp fileşensin? Buraylar işiteyiz değil. Şunlar interesli. Tabiat mine küs bilemine. Milli boy vakit sığıp gitem tabiatga. Tabiatni Özümüzde yaratamiz. urmandagına yerip koytam ben. Bir üzüm vereyim. Şulayda kim boşrak, kim üsterek, kim baribir da ir boş Rafile bit bir kıyı. Yani men boş bularga öyle tırışmadım bir koysanda. Maddi yakna kim kaygırta köbrek. Biz andy nerse bile bölüşmeýbiz. Urtak bizning. Ul menden Qayda aksa bitirdin dip soramay, kupma aksa aldın dip soramay. Allah'a şükür aksa meselesinde bizning tavuş falan çıqqany yok bugünkü günde. Aksasız Turganybız yok. No men kiyimge, bizenüge, mena şu prическаларга aksa bitirge ol. Bir wagtda da kısılmay. Ine bizegende de toja Kısılıp qara. kısılmay ide. Şunsı mine bik neymen indi rahmetlimin ağa. Şun neylerge kısılmay. Aksa yağı bile biz tavuş çıgarganybız yok Allah'a şükür. Rafile sportunu nık yaratıp qana tügül, yarışlarda qatnaşıp üsken şunday kızlarının birisi yaştan. Şoňa görə bugünkü günde sportma künügüller ninjedir tege bir rus dilinde aýtsak bigaboy daroşkalar mı velosipedler barmı? Anday birler. Var velosiped de var, bütün nerse var. Barlıkka var. Var yürüyüz Allah'a şükür. Rafilene minana fiziski podgotовка bilen nitamen inakda irinet irgeşek. Irtuk turup biz 15 minut обязательно зарядка işleybiz. Işıkka kitir aldığından, aşar aldığından irtuk turabız. Bir stakan sunu içebiz de 15 minut zaryadka işlep, aşarga oturup, tiz motor ettirip giyinip, işke çıkıp gideriz. Mına şunday. Rafilenin ulu gaygan Allah birsa uzak yaşagandan soň evi bulgan çağı nişik göz aldına kitire ağzam. Mine söylegenim de var. Yok mına şunday. Min eytem Rafile, sen min yedisinde şunu eytem, sen mine tabanıp kınatar. Min olay bulay bolsam sen bir günge de gerekmeysin meytem.
Николай? Şuna to'xtatыңlar degіз өйтем. Sen bik vaqsu kişisin во-первых. Вақсы түгіл мен енді. Төзбәсләр бу. Мен айтам шунасың кешегә турай қайтып барасың. Мен дә антык нені бик яратмайлар. Шуңа күрә мен айтам озак итеп бергә яшәйік. Аның олгайганы күрергә ничек дип әйтәйем икән? Қартайғаныбызды көрге яссын. Ая. Қартайғандарыбызны көріп, узып, кетіп, тегіз ғұмырлар берсін. Шулай Алла булсын, берсін. ая. Таңнарда теләкләр, теләүләр бар бер-береңә. Шуннан әйтәләр, алтын балык тотсаң менә теләкләреңне ирештергә, нинди теләкләрегез, киләчәккә нинди юрауларыгыз бар. Шулай булсын иде дип, менә яңа елларда шундый теләкләр теләп Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп сораулар бар бит инде. Әгәр дә чын-чынында әйдәгез шулай дигәле, кармак салдык, алтын балык эләкте, ни теләр иде Рәфилә? Үйебіз бар, балаларыбыз бар, внук-внучкаларыбыз бар, бақсада алмағашлар өсіп отыра, Тахирим белән менә рядом отырам, Аллаға шүкір. Күрше тирәләрем әйбәт, туганнарым әйбәт, нәрсә дип әйтәм, алдағы көндә безгә семья бәхете, семья тынычлыгы, семья гомерен теләр идем. Тағы да азрак эшләргә язсын, сәламәтлек биреп, булган җимеш түзегән йортларыбызның, җимешләребезнең рәхәтен күрергә язсын дип теләктәмен инде. Тагы нәрсәләр теләйем икән? Бергә тигез гомер итәргә язсын. Әгәр дә шул сорауны Таһир Азамовичка бирсәк, Мен әйтәм, барыбызга да, бөтен туган тумасага барсына да ныклы сәламәтлек теләр мен. Шулай тимен инде. Әйбет, менә теге дөнья төрлесен күрсәтә. Без теге 60-тан узгас теге гел койрык күтәреп сабып булмай, мен әйтәм. Шуңа күрә әзрәк булса да сәламәтлекне сакларга кирәк. Мен бер абзый менә шулай итеп әйтә иде, мудрый итеп әйтә икән. Һәр вакытта да булган нене гайратны тигез итеп сакларга кирәк ди. Тигез итеп сакласаң, 70, 60, 80 яшьтә дә нашы синең гайратың бетмәсен дигән сымак. Икенчесе инде дөньяда тынычлык булсын димен мен. Менә шу сугышлар булмас, шуны битерсеннәр. Кешеләр берсен-берсе үтереш булмасын. Шундый менә теләк, ныклы теләк. Кемнеңдер газизләре менә бүгенге көнне вафат булып кайтып күмеп куялар. Шуңа менә шулар булмасын димен инде. Шуннан соң иң азакы әйтәм итәм, шулай менә шулай теге традиционный семьялар һәр вакытта да булсын менә. Шул нәрсәне битерсеннәр. Шундый теләк минем. Кирәкме? Ир булсын, хатын булып, балалар шунда матур булып яшәп ятсыннар. Менә шундый теләкләр минем. Мин дә бер шаткы дөньяла, яшәү утында янам, бер сәзырлап, бер сәбиеп, бәхеткә юллар ярам. Кыялар, уткыннар үтәм, бәхет өсөн жан атам, бәхет тапсам, кешеләргә өләшергә яратам. Шул кадәрле тырышып та кимчелек табалмаслык гаиләләр бар безнең республикабызда. Мәхәббәт үрнәгедә, матур, балкышлы яшәү үрнәгедә, тормышны тугры булып, кулга-кул иңгә иң үтә белү үрнәгедә геройлары бүген тапшыруда кунакта булдылар. Бер башка байыдым бүген. Үзем генә түгел, телевизор караучыларым да миңа ялганларга бирмәс. Әнә сизеп торам, сез баш кагасыз. Әгәр дә инде булай дип әйтсәк, дулкынланып сезнең узганнардан бүгенгегә менә шулай сызып кына үтеп китсәм, кем белән чагыштырыр иде бу пар үзләрен үткән гомердә? Бер кем белән дә. Фәкать берсе икенчесе белән, икенчесе тагын беренчесе белән генә чагыштырып барлый ала. Чөнки моннан да башка төрле яхшылыкка, матур сыйфатларга үрнәк табуы да мөмкин түгел. Шуңа күрә мин көнләшүләр, гайбәтләр хакында сораулар да биреп, аларны интектермәдем. Икенчесе, нинди яхшы кеше кебек булырга тырышыр бу гаилә киләчәктә дисәм, юк. Бүгенге Рәфилә белән бүгенге Таһир булып калырга. Мәхәббәтне саклап, бер-берсенең бар дөньясын булганнарын аклап. Бик зур рәхмәт сезгә. Искиткеч туган тел дулкыннарына нур бөркеде. Бүген Мунировларның гүзәл гаиләсе. Менә шулай дуслар, әйтерсез, Кара Иделдә генә мени шундый матур гаиләләр. Бәй, әйдәгез, сезнең хакта да мондый тапшыруларда яктырта алабыз. Әледән-әле әйтергә кирәк. Искиткеч тапшыруларыбызны YouTube каналы шәхси Бите Зифанагаевада кирип карый аласыз һәм бу гаиләдә тиздән анда пәйда булачак. Туган тел дулкыннарында күзгә күз карашып тапшыруында янәләрдән күрешкәнгә кадәр.
Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.